Яқты кеше, гомерен телевидениега башлаган, һәркемне үз туганы итеп күрә белгән Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлнара Зинатуллина вафат. Бүгенге тапшыруны Гөлнара апа истәлегенә багышлыйбыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, эфирда яшәү яме тапшыру. Бик авыр, бу көннәр бик авыр. Аяз көнне яшен тоткандай булды. Беләсезме, ир кеше белән хатын кыз арасында дуслык була алмый дип әйтәләр. Ләкин менә Гөлнара белән безнең дуслык моның киресен расады. Без соңгы елларда шул кадәр аерылмас дуслар булдык. Һәм мин якын туганымны югалткандай булдым. Менә кичә аны җирләп кайтып килгәндә, Әйербейдән телефон шалтырый. Түтәй, аның номеры минем телефонда Түтәй дип язылган. Килене, эшесенә чакырып шалтырата. Беләсезме, көне буе һәм кич белән Гөлнара турындагы истәлекләрне барлап утырдым. Яшәү яме, Айдан белән Хава тапшыруын карадым, Ләйлә Дәүләтованың. Һәм менә шул кадәр, менә ул тормышта да шундый иде. Интервью биргәндә дә шундый иде. Аның кебек менә шушындый bir караганда bir катлы, икенче караганда менә шул ук вакытта ул самими, гади, эшкерсез, аның сорауларга шул кадәр җавап бирүе һәм үзенең менә теге менә шуның белән алдыргандыр да. Менә телевидение алып баручылары, алар бит телевидение ул рентген кебек. Кешенең эчке дөньясын салып бирә. Телевидениедән аны 22 ел эшләдек. Ул стереотиплардан яңа типка күчерү, яңа чорга күчерү, яңа заманлаштыру буенча әйдәп баручы бер новатор булды. Ул бит аның яшь хезмәт кенәгәсендә дә белгене язу, телевидение, 12 яшында килгән. Һәм ул Илфат әфәнде тапшыруларга да бик еш килә иде. Менә шул ук адәм белән Хава дип әйттегез, таяну нуктасына да. Монда килгәч тә студиягә һәркемне кочакламыйча, хәлләрен сорамыйча китми иде. Һәм елмаеп йөрде. Менә видеоязманы карап алыйк, алар дәвам иттерербез. Bir zaman resim bilen, bir zaman beylөө, bir zaman şigu, bir zaman tıgu bilen min şunda. Менә хәзер минем авыруым бакша, икенче төрле әйберләр килеп чыга. Сагынам мин әлбәттә, менә кайчан сагынам, хәзер әйтәм, менә таяну нуктасына барып кайттык. Менә син килдең бүген. Менә шундый чакларда сагынам. Сагынам шундый. Үзегез алып барган чакларны. Шул кадәр рәхәт менә шул. Әхтәм абый, менә без беләбез, кайбер кешеләр, мәсәлән, телевидениедә эшләгәндә бер төрле, тормышта икенче төрле була. Гөлнара апа турында сез нәрсә әйтә аласыз? Нидирәк иде ул тормышта һәм телевидениедәге аның йөзе, образы белән аның тормышы аерылдымы? Миңа калса, Гөлнара ихласлыгы белән һәр чак бер төрле иде, ихлас иде. Ул алдаша белмәйдер. Doğrusunu aytadırıya, yoraklasa bilmeydiriye, yoraklashırga yoratmadı da ol, конечно. Ol mina, benim uzak yıllar bitinde benim asistent bulup işledi. Evet. Ol her vakit bulduralgan kadar kengäşin birge hem ol öz kengäşin ütätirge tırışaydı. Mina men şusuna basım yasap aytır idim. Mesela, men biten Tukay turunda 5 film düşürdüm. 5 film Qargışlı balacaqda Məmdüdə Tukayның anası Ürəlin oynarğa kirək. Şuna başqarıcı artist bilgili almayı yafalanıb göreyim. Ol vaxtda Gülnara mənə tup-turusun aytdı da, qızın Gülşiyanı çaqır, ələ sen başqalarına əldən deyib biləsin mi? Mənə deyən balacaq deydi, ixlas ol deydi, uyduna uşağın falan deyən. Matur sözler ettiğinde, men şol aytırıp Gülnara'nın sözüne ışanıp, onu ol Ürelge aldım. Hem bir de okunmayım. Mene onun televizyonidagi işi de bu. Onun şahıs olarak
нинди булуында күрсәтә торган бер деталь. Һәр вакыт елмайып та йөрде бит ул. Һәм үзенең тормышы бер дә җиңел булмаса да ул аны сиздермәскә тырышты. Резилә ханым, әле бит ул васыят әйтеп калдырган һәм аны үтәмәде дип сез дә бу хакта җиткердегез. Менә ни өчен үзенең үлеме турында әйтергә теләмәде икән ул һәм ни өчен яшерде ул? Менә аңа карасаң, бер дә инде тормышы авыр түгел кебек күз аллана иде ул ни өчендер. Ләкин бит үзе генә беләдер ул аны һәм аның якын тирәсендә булган кешеләр генә нәрсәләр аша үтәргә туры килгән Гөлнар апага. Assalamu alaikum барыгызга да. Гөлнар апаны сөйләгәндә, ничек дип әйтим инде, ул бит вафат булган кешене сөйләгәндә ничектер барбер елыйсы килә кебек, ләкин күңел тулса да, Гөлнар апаның үзенең һәр вакыт нинди генә авыр вакытта да елмаеп, көлеп, кояш кебек балкып, әле бүтәннәргә киңәш тә биреп, энергия дә биреп торган чагы искә төшә дә, шуңа күрә елыйсы килми, әчен күңелдән горурланып, аның турында сөйлисе килә. Беләсезме, безгә бик зур бәхет эләкте. Телевидениедә эшләмәсәк тә, радиода Гөлнар апа белән рәхәтләнеп эшләргә. Ул да, сез үзегез дә хәтта минем өчен нинди яхшылык эшләгәнегезне аңламыйсыз дип, килеп кочаклап, көлешеп, шулай матур итеп без театр тапшыруын, Галиҗәнәп театр тапшыруын эшләдек. Соңгы елларда инде без гел аралашып тордык. Ничә мәртәбә бәхилләшкәнбездер, ничә мәртәбә тагын елый килә, яңа туган кебек аралаша башлаганбыздыр, ансын хәтерләмим, ләкин ул миңа һәр теге бик авырайып киткән вакытында әйтәдер. Ризаләм, син минем турда бер каяда язасы булма, вәгъдә бир миңа. Андый-мондый, мин үлеп китсәм, бер кемгә дә бер нәрсә дә әйтмә дип, име? Гөлнар апа нигә алай дип әйтәсез? Аны бит барбер бөтен дөнья беләчәк. Сез бит бөтен кешенең, Тәртип радиосының гына түгел, бар халыкның яраткан кояшы кебек, мәйтәм, сезне яшереп кенә бетереп булмаячак дип әйтәдер. Ул миңа әйтәдер. Ризаләм, син бит акыллы хатын, яхшылап уйлады. Менә мин социаль шелтерләрдә үзем шикелле үк авыру кешеләр белән аралашам. Алар миңа карыйлар да, каралы, бу ничә елдан бирле авырса да һаман яши, һаман бирешми бит дип өметләнеп яшиләр ди. Син аларның өметен кисәчәксең, аңлыйсыңмы ди. Алар мине гел исән дип белсеннәр ди, мәрхүмкәем. Каян алгандыр шундый көчне белмим менә. Әле сезнең максатлар да ялгышмасам зурдан иде, шул ук радиода тапшырулар әзерләргә. Менә шул хакта да сөйләсәгез иде, нәрсәләр планлаштырган идегез, ниндирәк юнәлешләрдә эшләргә? Без менә 2014 елда ачылганда да Гөлнар апаның театр тапшыру белән башлаган тәртипне, менә бу яңа ешлыкка кайткачтан тагын уйладык та, әйдәле без әйтәбез, язмада булса да шул театр тапшыруның иң беренчесеннән, чөнки ул театр тарихыннан башлаган иде бөтен әйберне. Шул ихлас, рәхәт тапшырудан башлыйк әле дип, аның тапшыруын куйдык беренчеләрдән булып эфирга. Һәм инде аңа шалтыратып моны хәбәр иттек. Ул аны теге мин FM-нан тыңлый алмыйм, радиом юк дип, интернет аркылы теге ссылкалардан кирип табып тыңлады һәм шуннан соң шалтырата бу. Ризаләм ди, мин бит тик киләм ди, менә ике күземә ди катарактага операция гына ясатам да ди. Минем ди элек ди эшли башлаган вакыттагы яшәү яме дигән ди бик яраткан тапшыруым бар иде. Материалларым да муеннан ди. Мин ди шуны эшлим сезгә килеп яме ди миңа әйтә. Гөлнар апа ярар, мин әйтәм. Но син миңа бер тиен дә акча түләмә, только яме ди. Миңа бу үзем өчен кирәк, яшәр өчен кирәк ди. Менә бу шимбәк көнне сөйләштек без бу сөйләшүне. Бу сүзләре дә аның хакында күп сөйлидер. Әхтәм абый, сездән дә белеп китәсе килә, ул бит тормышта күпләр өчен укытучы да иде. Без әле телевидение турында, аның эшчәнлеге турында тапшыруның икенче өлешендә дә сөйләшербез, ләкин менә укытучылык сыйфатлары, аңардан карап нәрсәләргә өйрәнеп була иде? Бу тормышта да, эшчәнлектә дә һәм гомумән профессиональлек ягыннан да. Әйтер сүз күп булганда, каян башларга белмисең. Мин Гөлнара бу авыруга дучар булганнан соң аның хәлен белеп, аңа ярдәм йөзеннән Бәрәскә авылының хуҗасы, председателе аңа акча җибәргән, әйбит. Акча җибәргән шул терелтү максатында инде. Шуңа бер мәлне Гөлнара миңа хәбәр итә. Менә ди, ул сине дә белә икән, Әхтәм абый ди, давай, аның турында мин әйтәм, ул әйтә инде. Bir film әйбәт кенә эшлигәлез, язар сценарийын ди. Мин сценарий яздым. Әле һаман булса мин көтәм шуны Гөлнара качан моны күтәреп чыгар икән, куярбыз икән дип. Ул минем китабымда